Мына сіз ишеткәнсездер, уку йортларында яулык киюен тыялар. Сіз шул турында нәрсә уйлыйсыз? Ул дөрес хәлме, юкмы? Бу дөрес хәл дип әйтеп булмый, ничек дөрес булсын инде. Яулык киеп йөрү, озын күлмәк кию, ул электән калган матур киемнәрдән шутлана инде. Ислам диненең матур киемнәре, мини юбкалар киеп, ярым шәрә йөрүләрне ни өчен тыймыйларсың тагда? Ул матурмы соң менә карап торуга? Ни өчен аларны тыймыйлар? Менә мин үземнең дә бик андыйга карашым. Менә аптырыйм инде, шуңарга ничек тә җавап эзлим инде, җавап таба алмыйм. Ул нигә мәктәп директорлары да каршы килә алмый, мини юбкаларга да, шәрә йөргән кызларга да, именно менә яулык бәйләгән, именно озын күлмәк кигән кызларга ни өчендер каршы киләләр? Родительләрен чакыртып, мәктәпләргә катгый рәвештә тыялар. Менә мин аны әле булса аңлап җитә алмыйм. Ничек итеп аңлатырга да үземдә. Менә соңгы вакытта мусульманнарны экстремизм һәм менә терроризмда гаеплиләр. Менә сез шушы хәлләр турында нәрсә уйлыйсыз? Ничек экстремизм булсын инде? Мин үзем белгән мусульман семьялары бар. Менә үзем дә мусульман, Аллага шөкер, әлхәмдүлиллаһ, шөкер, һәр ел ярым 2 ел була, Аллага шөкер, балаларыбыз, семьябыз, Аллага шөкер. Белгән семьяларны беләбез, балаларын прекрасный, матур итеп балаларын үстерәләр. Ничек итеп экстремизм әйтәсең инде аларны? Прекрасный семья, шул хәтле матур итеп тормыш китәләр. Намаз укыйлар, намаз белән тәрбия алып баралар, бөтен эш тәрбия эштә генә бара. Халык белән, кеше белән матур итеп сөйләшәләр, бер-берен поддержать итеп, бер-берен авыр вакытта ярдәмләшеп яшәүдә бит инде. Ул ничек итеп экстремизм дип әйтәләсең инде аларны? Шул бүтән шаттагы ничек итеп әйтәсең? Менә бу экстремизм һәм терроризмда аларны гаепләүнең сәбәбе нәрсәдә дип уйлыйсыз сез? Сәбәбен ислам дине бик, Аллага шөкер, әлхәмдүлиллаһ, шөкер, көчәеп бара. Шул көчәю аркасында ислам динен күтәрелмәсен дигән нидәндер инде ислам дине күтәрелеп бара.